Татарстан цифрлы трансформация буенча Россиядә лидерлар арасында. Ул икенче урында тора. Республика цифрлы үсеш министрлыгының ярты еллык эш нәтиҗәләренә йомгак ясалды. IT, kodlar yazу һәм программалаштыру гына түгел. Ул яңа технологияләр һәм интернеттан файдаланучы барлык кешеләр өчен тулы бер тормыш. Татарстанда цифрлаштыру юлында IT өлкәсендә яңа дәрәҗәгә күтәрелде. Беренче ярты еллыкта республикада популяр блогерлар белән онлайн эфирлар, гаилә, яшьләр фестивальләре, балалар бәйрәмнәре, мәктәпләрдә балалар лагерьларында танып белү дәресләре узды. Татарстан занимает свою лидерскую позицию. Татарстан Россия Федерациясе субъектлары арасында, лидерлар арасында цифрлы трансформация дәрәҗәсе, дәүләт хезмәтләре, элемтә инфраструктурасы, чаралар белән бәйле барлык проектлар күрсәткечләре буенча икенче урында тора. Кеше торак пунктларында югары тизлекле интернет, киберкуркынычсызлыкны тәэмин итү, электрон хезмәтләрне үстерү өчен махсус станцияләр корыла. Буларның барысы да цифрлаштыру юлының өстенлекле максатлары. Алар хәзерге этапта уңышлы үсә. В этом году 100 тысяч домохозяйств. Это очень солидная, большая внушительная. Бу ел 100 мең йорт хуҗалыгы. Бу бик зур сан. Оптик элемтә каналын турдан-туры авыл җирендә үз йортларына алалар. Икенче ярты еллыкка да планнар зурдан. Урам экстрем паркында Цифриада дигән IT фестивале узды. Аның программасына лекториялар гына түгел, спорт ярышлары да кертелде. Шулай ук көзен Казанда IT халыкара форумын үткәрергә җыеналар. Фарис Мөхәммәтов, Ангелина Морозова, Ира Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.